Жәмәғат мына шушында элекке елларда әбиләр утыралар. Шунда кар күбей менә. Өйлеп торадыр. Шунда кайсы вакытта аракыда яшергән буладыр. Әле милиция вакытта китеп бара. Мен аларны әбиләрне мазаклап, милиция карап тора. Мен бер шишаны чыгарам да кемнеке дим. Алар үндәми. Малайса безне хуҗасы булмаса мен алам дип шулай үртидерим аларны. Ул әбиләр шушында тәмәке сатып утыралар иртә белән. Берәмләп мәктәпкә баралар. Укучылар алар янына килә әбиләргә шул тәмәкене ваклап. Ана сәүдәгәрләр, яңа сәүдәгәрләр шундый күрдегезме? Оятсыз инде шул. Алар шуны сатып утырадыр. Алар кайсы вакытта букка шамаган нәрсәне саталар. Менә шушында бер апа бар иде, ул миңа никтер яз көнне 3 литр банканы бушка бирәм ди. Нәрсә булды ул? Нәрсә була әле яз көнне шул оныттым. Әллә хреновин, әллә нәрсә. Мен шикләндем. Ник ул миңа шулай бушламый әйтәм? Банклар апарам бушка. Юк, кирәкми ди. Шуннан соңдан аңладым мен теге. Миңа кемдер әйтәләр ди. Күгәр биткән, шир биткән ташларга кызганалар да шуна күрә ди бушка бирәләр ди. Шуна алмадым теге күгәр биткән, урысча плесень инде. Аны мин вакытында бер энемә барган идем, Оренбург өлкәсенең бер авылда торганда, ул миңа кунакка киләләр. Бик тәмле теге апельсин кабыгыннан ясаган шундый лимон кабыгы, апельсин кабыгыннан нәрсә кушкан варенье бик тәмле буладыр. Инде вакытында мен аларга барсам, ул базга төш дигәннәр. Базга төшсәм, шул банка тора шулар, минем яраткан варенье. Карасам, алар пластик капкач, капкач астында 2 бармак, 3 бармак күгәр биткән. Алар шуны күгәргән алып ташлый икән ди. Мен укыдым, әйттем, ул күгәргән булса ди, бүтәнди бузыла ди, кешегә бик ярамый ди, шулай диләр. Менә шулай тәс килә. Бу әбиләрдә тәмәке сатып акча ясап, әйтерсең мискин булдылар алар. Менә шулай кешенең менә сабыйлар китеп бара, алар тәмәке юл буена тәмәк тартып баралар. Үз балаларына, оныкларына алар бәлки бирмәгәндер. Менә кая әле мин кеше балаларына бит менә тәмәке саттым, оныгыма апарып бушка бирим әле, тартсын менә әбисен тәмәкесен. Юк, алар сәламәтлеге турында уйлаган оныкларын. Кешенең баласын менә шулай тәртиптән чыгарга, бузырга алар риза булганнар. Шул аракында алар гел алып сатып. Ул вакытта мин медицинаны газетта алып барган идем. Шул мин докторлар белән әңгәмәләшкәндә алар сөйлиләр, ул ди кеше ди, мәсәлән, ишә шул әбиләрдән ала, алар ди урамнан килә белмәгән кеше ди, арзан гына аракы, әле бар бит этиловый, бар метиловый. Шунсы берсе ди агуландыра кешене ди. Алар ди шул шишага агызалар да. Мин әле беләм, шул Оренбург янындагы бер авылда бер инде туганнар арасында берсендә хатта күрдем, ул шуны алып, су белән кушып, аракы итеп сатып бирделәр алар вакытында. Менә шуның кебек бу да мәсәлән кемдер ясый да шулай шиша әбиләргә арзанга бирә, әби шатлана, менә мин аны акча ясыйм ди. Ул уйламый ни ди. Ичмасам, алда үзең ичеп кара. Башыңа авыртса сатма. Кеше агулана. Ул вакытта мин медицина газетта алып барган чакта күп миңа шул кеше аракы белән агуланган аракы белән дип шулай шундый диагноз күп буладыр. Еш шуларны миңа теге станция скорой медицинской помощи шуннан миңа мәгълүмат биреп торалар, телефон аша. Мин аны гел истә калды шунсы. Вот. Шәүләм икән, мин артымнан кеше килә дип катышып китте. Ни шулай булды. Акча. Һәр кайсы тик байлык. Акча кирәк, җитми, һаман җитми акча. Әйтәсең килә, бердә уйламыйлар, оят дигән нәрсә була бит, мәсәлән. Менә монда борды бер Чуваш бабайы, мәсәлән, тегендә торды, ул аны базарга барып, бәрәңге алып кайтып, монда хакын өстәп сатадыр. Мен әйтәм, син базың булса, ана шул яз көз көнне ярминкәдә арзан саталар, шуннан алып куйсаң, кыш көнне сатырың, арзанрак кеше алыр. Бу базарда быйда кыйммәт алучы таганы алып өстәп акча ясыйдыр. Менә акча җитми кешеләргә. Менә шундый хәл җәмәгать булды. Гел акча куып әбиләр
Безнең авылда мәсәлән әбиләр шәһәргә караганда анда уятсыз булмадылар, чөнки киләләр безгә теге сорыйлар, мин исемдә безнең китап укып торсам, шул утка теге төрле күбәләкләр ишеп килә бит төнлә, шул кебек машина килә шул вакытта белән. Мин барганда булмаган. Шунда ни киләләр дә Рашид апа бирәле бер ярты дип бәйләнәләр. Әни мәрхүм шуңа күрә әйтәдер, китап укып торсам, утны сүндерде, хәзер дә арак эзләп киләләр ди. Алар бит бер кайчанда акча тәкъдим итмиләр. Кибет ябык, алар бирәле сырый да шишаны шунасын бәйләнеп кешедә китми, ул ишеп тора суыкта, капка астында шунда теге теләнәләр, бу инде аптыраптыларны куып җибәрәлми, шуңа күрә чыгарып бирә бер шиша. Алар аны акчасын да бирмиләр. Әйтерсең, алар шул вакытта бер эш эшләр. Юк, әйтәм, әле урыс телендә сөйләгәндә искә алган. Алар мәсәлән пешән алып кайтса сиңа я нәрсә бер өметләнәләр тагы эшерти. Ул вакытта әйтми, сез бит фәлән вакытта мин төннә килдем, сез миңа бушка шиша бирдегез дими. Бер кайчан булмады ул сатып алу. Юк, бушка шул теләне бирделәр. Менә шундай. Ул әйтәс килә. Безнең авылдагы әбиләр беренчедән бирмәскә тырыша иде. Икенчедән арак бирсә дә акча алмыйлар. Монда имеш урамда торып, теләсә кемгә сатып, кеше агулана, бер кайчанда әбиләргә килеп әйтмидер, менә сез мине агуландырыгыз, әллә нәрсә эшертегез. Кеше уйлый, үзем артык эшкән җибәргән микән дип, шул докторлар миңа әйтәдер, менә үзләре уйлый, артык эшеп куйган микән, шулай дип. Шул вакытта бик агуландыра торган, зыян китерә аракы күп саталар, акча өчен шулай бик күп. Хәзер дә инде әйтәс килә, шәраб дистәләр төрле ярты кибет тулы шул шәраб сатып торалар. Аларның сыйфаты әмма аерылмый. Миңа кемдер әйтте, алар һәммәсе ди бер нидән агызган ди. Әле чит илгә барганлар бит, анекдот булды СССР шырында. Барганлар да кайталар. Берсе ди шәрабы ди икенче урын алган ди. Конкурста берсе ди ахыргы урын ди. Теге кайтып килгән кеше әйтә, сәер ди. Икәвендә бит бер бочкадан агызган ди, мичтән. Шул кебек ул вакытта шикелле хәзер дә менә алар сыйфаты түбән. Усал бер. Әйтерсең бер зур эт инде. Әллә кем була. Менә әйтәс килә. Сез инде тыңласагыз, мин сезгә ахырында тагы бернәрсә кызык сөйлим дә, шуның белән тамамларым бәлки. Менә вакытында Кавказдан киләдер вагон, поезд, вагоннар киләдер цистерна белән шәраб. Шунда ди ничек булган инде. Әле җинси якынлык эшлиләр бит, шунда ширләкмәсен дип, җинси ширләкмәсен дип бернәрсә кулланалар бит, беләсез инде, теге 3 тиен торадыр шунда резиндан шундай. Шуны ди һәр чакта ди теге цистернаның шәрабын агызгач ди, шунда ди йыртылган шундыйларны күрәләр ди. Инде Кавказ халкы шундай кызу халык битен шулай дип, гел шуңа уйлап шулай ди, ихтибар итмәгәннәр ди, әмма соңгыдан ачыктан ачылып киткән ди, нәрсә булган ди, ул ди, беләсезме, теге мәсәлән килә Кавказдан. Аны сургуч белән итеп куйганнар. Ашмасын дип, мәсәлән, астан агызырга була, өстән ашып булмый. Мәсәлән, шунасын инде бу килгәч, аны күпме дип агызып карыйлар. Тегеннән су салалмый, су салса да ул мәсәлән аны килүгә теге тикшерәләр. Бер кружка салалар да лабораториягә барып тикшерәләр, күпме ел буена су салганнар аны. Шуңа күрә халыкны алдап булмый ул. Шул инде шунда да шуна карамастан кемдер гел нитеп торган икән, шул шәрабны алып килгәндә ел буена эшеп килгән аны, ничек беләсезме, ысулын. Ул алганда мәсәлән шул презерватив дигән шунарга су салган икән. Су салганда шунда элеп куйган нидән. Тегендә ачык булган икән, алып алырга булган мөмкин. Булган, йозакка бикләп куйсалар да өстә теге ачык цистернаның аша торган инде шул өстә. Шунда алар элеп куя икән. Моннан агыза икән
шәрапны эчәләр юл буена, ничә сутка тәүлек киләләр, эчәләр, бүләккә алалар, күчтәнәчкә алалар, дусларына, танышларына, туганнарына, Мәскәүдәме, каямы өләшәләр, теге, мәсәлән, станция килгәч, тегендә тикшерәләр. Ул теге бит шарикта бит су утыра, ул әле йыртылмаган. Шуңа күрә шәрапның сыйфаты бер, элеккечә бер, шул теге агызып, аны тикшерәләр, сыйфаты килешә, яхшы, дөрес, тәләп буенча норма имеш, шулай. Шуңа күрә фәлән инде ни сыйфаты яхшы дип актка язалар да, соңдан тотыналар бу цистернадан агызырга моны, агызалар. Инде менә бу агып биткәч, теге иленеп торган резинадан нәрсәме инде шул йыртыла да, шундагы су агып китә. Шунда су агып китә дә, бу йыртыла, агып китә һәм тулысынча норма булып чыга, теге ниендә тикшергәч, фәлән литр булырга тиеш цистернада, шул норма буенча килеп тора инде. Менә күрдегезме, нинди хәйлә эшләгәннәр вакытында. Без эчемлек турынан, хәмер эчемлекләр турында сөйләгән, шуңа күрә менә шушыны сезгә сөйлисем килә. Сөйләдем инде, элек нинди шундый булган. Шуның белән тамамлыйсым килә. Игътибарыгыз өчен рәхмәт, исән сау торыгыз.